Кояш баткан зәңгәр күл буенда ялгыз аккош канат кагына. Әллә инде белеп, әллә белми, сөйгән ярын өзелеп сагына. Күктә йолдыз, күптән ай калыккан, зәңгәр күлгә төшкән нурлары. Аккош бераз алга талпынды, еракларга очты уйлары. Кайда йөрисең син, сөйгән ярым? Бар канатым минем, алтыным. Йөрәгемдә һаман яна әле мәхәббәттән салган ялкыным. Өмет итәм, көтәм әле һаман. Ай калыкты миңа иптәшкә. Зәңгәр күккә карап табындым, йолдызларны дәштем киңәшкә. Шул чагында айлы күк йөзеннән зәңгәр күлгә йолдыз атылды. Әйтерсенләр күктән бәхет яуды, күк көмбәсе гүя ачылды. Автор Гөлнур Галимова.